Yüzümü yönelttim kıbla tarafına. Halisan lillahi teala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah Allah Ekber. Allah Ekber. Allah Ekber. Allah Ekber. Намаз уку судка килгәннән генә түгел инде, намаз уку безнең вазифабыз. И шуңа күрә кая гына булсак та, өйдәме, мәчеттәме, менә бу хакимият бүлмәсеннән без намаз укырга тиеш, намаз вакыты җиткән икән, шуңа күрә без укыдык инде. Әмма ләкин тагы бер нәрсә бар инде, намаз укыган вакытта без теләкләр телибез, Раббыбыздан сорыйбыз инде. Безнең төп теләгебез иде, менә бу хакимият бар икән, ул хакимиятнең хакимлек итүе дә теге дөреслеккә, гаделлеккә туры килсен. Без шуңа ышанабыз, шуңа инанабыз инде. И шул шул нисбәттән үзебезнең Раббыбыз дип инде инанып без дога кылдык. Беренче мөселман кеше менә монда бу бинада инде. Казанда һәйкәл куелмауның төп сәбәбе шул. Ни өчен безнең башка халыкларга Менә Сара Садыкова куймакчылар Казанның уртасында Горький урамында. Хәзер анда китереп утырттылар. Шул төр һәйкәлне Сара Садыкова һәйкәлне корырга дигән вакытта китереп утырттылар анда Державинны. Ә шуннан ук куймакчылары икенчесен менә бу нидә кинотеатр Мир тирәсендә шунда куйыбыз дигәннәре. Анда тоттылар да ни, тагын Гинзбургның малае ни, Наталья Гинзбургның малае кара Орыс язучысы. Китереп куйдылар бер 2-3 ай эчендә музее да ачылды. Һәйкәле дә куелды. Анда хәзер һәр елны укулар да үткәрелә. Ә татарныкына килгәндә берсе үткәрелми. Чөнки безнең империянең бу наместниклары анда анда нәрсә әйтерләр дип, әгәр дә шул һәйкәлне куйсалар, иртәгә мине урыннан алып ташлыйлар дип куркып, ул һәйкәлне куйдырмыйлар. Менә баскынчыларга, оккупантларга һәйкәлне ничә миллион сум акчалар биреп, 50 миллион. 50 миллион сум акча биреп, уже өченче мәртәбә э, э, төзекләндерәләр. Ә монда татарның э, шул яклаучыларга һәйкәл куярга 50 миллион түгел, 5 миллионын да кызганалар. Һәм әлегә чикле инде 30 ел буена ачуым да килмәгәй, шул һәйкәлне һаман куйдыртмыйлар. Куркалар алар.